Шолу телеканалды һәм Күңел радиосы алып баручылар Россия күләм хәйрия акциясына кушылды. Әлеге чара Макдональдс рестораннар шелтәре белән бергә ел сайын бөтен дөнья бала көне уңайнан үткәрелә. Аның максаты каты авыручы балаларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү. Бүген безнең алып баручылар Макдональдсның касса артына басып, әлеге шелтәрнең ашау-эчү ризыкларын сатты. Сатудан алынган акчалар Республика балалар клиник хастаханәсендә озак дәваланучы балалар өчен иш шартларын хәтерләтүче махсус бүлмә булдырырга тотылачак. Әлеге акция 10 елдан артык үткәрелә. Шул вакыт эчендә чарада Владимир Познер, Михаил Боярский, Филипп Киркоров, Лолита Милявская, Александр Друзь, Рөстәм Минниханов һәм башка танылган шәхесләр катнашкан. Шуннан да андый ситуация, андый хәл белән күрешмәгән кешеләр, әйне балалары яки туганнары, якыннары шикләмәгән кешеләр, аның нинди мөһим икәнен аңламыйлар әлеге акцияның. Шуннан да бу акция бик тә мөһим. Безгә бер-беребезгә ярдәм итәргә кирәк. Әлеге хәйрия акциясе әлбәттә ошады, шәп булды. Афәрин. Кешеләр дә шугадыр катнаша, димәк, кешеләр шулай ук кешеләргә барыбер түгел. Афәрин, Алла таба да шулай, шундый акциялар булса яхшы булыр иде.